Күгәрсен районы Күгәрсен авылында гомер кисереүсе кадерле сәйебез Шәрипова Шәмсия Таһир кызы 15 май көне 2 яшьлек күркәм гомер байрамын каршылай. Әсәйебез улы Өйек буенда урынлашкан Үрге Сирбай авылында Таһир һәм Сибәрбикә Яхиндардың гаиләһендә 4нче балалары булып, 1940 елда дөньяга килә. Атайы Бөек Ватан һугышында һәлак була. Әсәе лә каты авыргандан һуң вафат була. Ятимлек, аслык, ялангаслык, балалар йорты, үсмер вакыттагы авыр эштәр турында һөйләп тә бетерерлек түгел. 1961 елдың Гыйнуар айында күрше авыл егете атайыбыз Габит Шәвәли улы менән яратышып гаилә коралар. Ишле гаиләгә килен булып төшә әсәебез. Безгә 5 балаларына гомер бүләк итә улар. Мөхәббәттә үстереп, укытып, кеше итеп, туйдар яһап, олы тормыш юлына озаттылар безне. Аллага шөкер, бишебез дә исән һаубыз, матур итеп дөнья көтәбез, балалар үстерәбез, ейән-ейәнсәрҙәр һөябез. 52 ел кулга кул тотынышып, бар күгәрсендәр кеүек күптәргә үрнәк булып, хокландыргыс гомер юлы үтте атай менән әсәебез. Кызганыска каршы атайыбыз гына бүген безнең арабызда юк. 1 ел элек һуңгы юлга озаттык уны. Урыны ожмакта булһын. Тәрбияле, тыйнак, уңган әсәебез яңгыз түгел. Булганына шөкер итеп, күпте өмет итмәй, сабыр гына кесе туганыбыз Илһам, киленебез Әлифә, уларның балалары менән гөрләшеп, 21 елдан артык кадер хөрмәттә тормыш көтәләр. Кадерле әсәебез, һине бар йөрәктән юбилеең менән кайнар котлайбыз. Һаулык, ян тыныслыгы, 2 дөнья рәхәте күрүеңде теләйбез. Барыбыз да 1000 рәхмәттәр укып, әсәй тиеп, һөеп өндәшеп, бергә гөрләп яшәйек. Изге дугаларың тормышыңдың әсе елдәреннән хаклап, яклап торһын. 80 яшь ул картлык түгел, ак бәстәр кунһала сәстәргә, Ходай безгә гомер бүләк иткән, иман менән кәрәк яшәргә. Әле тагын бик күп елдар нык типһен һинең йөрәк, һин безнең бердән-беребез, һин әле безгә кәрәк. Һине яратып 5 балаң, Гайса, Гөлнара, Гөлнур, Илдус, Илһам, килендәрең Фәнүзә, Зинфира, Әлифә, кияүдәрең Гүмәр, Айрат, 12 ейән-ейәнсәрең, 6 бүләсәрең. Хөрмәтле Шәмсия Таһир кызы, алтын гомер байрамыгыз мөбарәк булһын. Ходай һезне сәламәтлектән, күңел тыныслыгынан айырмаһын. Әнекәй бәгърем үпкәләнә безгә, яннарыңа бик яш кайтмайбыз. Һәр туган көн саен бу тормышның ыгы-зыгысында кайнайбыз. Газиз әнекәй синең йөрәккәйең, күпме наз һәм җылы сыйдырган. Араларда чакрымнар булса да, күңел белән сиңа сыйынам. Кошлар кебек тормыш күкләренә, әнекәй кошчыкларын очыра. Балакаем нишләп йөри диеп, безнең өчен һаман борчы
һәм җылы сыйдырган. Араларда чакрымнар булса да, күңел белән сиңа сыйынам. Газизәнекәй синең йөрәккәйең, күпме наз һәм җылы сыйдырган. Араларда чакрымнар булса да, күңел белән сиңа сыйынам. Безнең өчен күпме күрдең, әнекәй, авыр чаклар өчен рәнҗемә. Синнән газиз, синнән кадерлерәк беркем юк бит безгә бу җирдә. Газизәнекәй синең йөрәккәйең, күпме наз һәм җылы